Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Hurmatli din qardaşlarımız, biz sizning bilan İmam Navaviyning 40 hadis kitabından hadisler okunu devam etebiz. Bugün ise biz İmam Navaviyning 33-ci hadisin okurbiz. Hadis bulay yangırı. Gan İbn Gabbasin radiyallahu ganhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعطى الناس بالدغواهم لداغ رجال أموال قوم ودماءهم لكن البينات على المداغي واليمين غلاما أنكر حديث حسن رواه بيهقي بغمبر صلى الله عليه وسلم نبو حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه خبرته Peygamberimiz aytdı de, eğer kişilerge tilegen eybirlerin birsen, yani alarga bir nindi de karşılık kursetmesen, en birinci ul kişiler, ikinci kişilerinin mallarına hem de qanlarına dağva kılırlar idi. Yani alar alarga hücum itirler idi, malların dağva kılıp, onların qanların Kıyını talep etirler idi. Lakin şeriat özünün kanunlarını urnaştırdı. Eğer birer birer nümez eybirge dağva kıla iken ol özünün sözlerin kuvvetlevi için şahitler getirirge deyiş ya ki aşık delil getirirge deyiş. Eyinde cevap bir uşu uş şiratında Özenin haklığın rastlarga tilese, anın ant ituü de jitedide. Elbette bu hadis qazılık hem de indi şuşu qazılıkka qağılışlı meseleler hakkında söyley. Elbette her kişi anlarga deyir, yani ikinci bir kişinin birer eybirine dağva kılasın iken, senin bu sözlerini İspatlaşı delillerin bulsun. İslam şeriatı gadillik, haklık urnaştırıp geldi. Kim küşlü şul haklı degen tüşünçe tügül, belkim din kuşkanca, kitap kuşkanca, şeriat kuşkanca yaşarga kerekligin haber etti. Şul sebeple İslam dininde en birinci şahitler, Svidetiller, yani nindi de bulsan bir meselege korata şahitlerinin sanın aşıklap ötü kerek. En birinci, eğer de bir kişi ikinci bir kişini zina kıluda gayibli iken, etik sin zinaşı deyip etse, sin şuşulay tırıp yürüdün deyip etti iken, ol uzinin sözlerin raslau işin dört ir kişini, Yani bu meseleni üz küzleri bilen kürüp tırgan dört ir kişini şahit itip alıp kilerge deyiş. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de eyte وَالَّاتِي يَأْتِينَ يَأْتِينَ الْفَاحِشَةَ مِنْ نِسَائِكُمْ فَاسْتَشْحِدُوا عَلَيْهِنَّ أَرْبَغَةَ مِنْكُمْ Eğer birav ikinci bir katını zinada gayibli iken Fahişelikte gayibli iken, özünün sözlerin kuvvetlev işin dört ir kişini şahit itip getirsin. Eğer indi şuşu özünün sözlerin raslav işin şahit getire almadı iken, anı şuşu gayiblev işini özüne kamşı soktırgız. Yani anın sözlerin raslav işi bulmasa, nahakka, yala yakkanga, Anın üzerine kamçı soğuğuz dedi. Nur suresinin 4. ayetinde Allah Teala. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْسَنَاتِ ثُمَّ لَمْ يَأْتُوا بِأَرْبَغَةِ شُهَدَاءَ فَجْلِدُوهُمْ Eğer de çista pak bulan hatın kızlarını zinada gayipləb de özlerinin sözlerin raslauğa şahit getire almauşlarının her barşasına kamçı soğuğuz deyip Allah Teala haber etti. Demek Eğer kişi bir kişini zinada gayiplese,
өзінің сөзлерін растау үшін 4 шахид кетерсін. Әгер шахидләрі йоқ икән, демек ул бу хақта дәшмәсін. Икінші мәсәлә ул да булса, яғни әгер бір кіші икінші бір кішіні үтірудә ғайыплы икән, ул вақытта ул кіші өзінің сөзлерін растау үшін 2 ир кіші кетерергә тиеш. 2 ир кіші, яғни бу 2 ир кіші, яғни шахид болып, бу кіші тігіні үтірді деп шахидлік көрсете аларға тиеш. Никах, талақ кібік ішлердә шахид болып 2 ир, яки 1 ир 2 хатын қыз болала. Яғни 2 ир, яки 1 ир 2 хатын қыз болала. Ялғыз хатын қызларының ғана шахидлігі жетмей. Әйінді мал мәсәлелерінде, аренда мәсәлелерінде, сәудә мәсәлелерінде шахид болып біздің 2 ир кішінің, яки 1-2, 1 ир 2 хатын қызының да шахидлігі жетті. Аллах Тәала Бақара сүресінде 282-ші аятында айтты: "Вастәшхиду шахидейн мин риджаликум, фа ин лам якуна раджулейн, фа раджулун ва мраатан". Әгәр берәрегез икенче бер кешегә бурычка акча биреп тора икән, моны шахидләр каршында тиркәгез диде. 2 ир яки 1 ир 2 хатын-кыз шахид булып килсен диде. Хатын-кызларга гына кагылышлы мәсьәләләрдә ялгыз хатыннарның үзләренең генә сүзләре җитми. Әлбәттә, монда да ир кешеләрнең шаһитлеге кирәк. Ни өчен шаһитлек кирәк? Ягъни шаһитлек ул, ягъни бу кеше дөрестән дә шуны эшләде дип исбат итә алырлык. Ялган шаһитлек исә шәригатьтә каты зур гынах дип билгеләнгән. Шул сәбәпле бу шаһитлек кылучы иң беренче уйларга тиеш. Иң беренче ул кешеләр каршында түгел, Аллаһ Тәәлә каршында җавап тотачагы бар икәнлеген. Менә шушында әгәр дә бер кеше икенче бер кешенең малына яки башка бер мәсьәләгә дәгъва кыла икән, ул кеше үзенең сүзләренең хаклыгын раслап шаһит китерергә тиеш. Ягъни бу дөрестән дә минеке дип әйтерлек. Әтик, мәсәлән, Гали радиаллаһу анһу бер яһуди егетендә үзенең калканын күреп әйтте: "Бу минем калканым", диде. Шушыннан соң ул Гали радиаллаһу анһу халиф булган хәлендә бу егетне алып барды казыйга. Казый бу халиф дип аның яклы хөкем кылмакчы иде. Гали радиаллаһу анһу аңа әйтте: "Аллаһның хөкеме белән хөкем кыл", диде. Һәм бу казый сорады: "Синең бу калкан үзеңнеке икәнлеген дәлилләүче әйбер бармы?" дигәчтен, Али радиаллаһу анһу улын китерде. "Менә бу улым минем шаһит", диде. Һәм әйтте: "Казый, бу мәсьәләдә ул кеше, улың сиңа шаһит була алмый. Ягъни ул атага, ата улына шаһит була алмый", дип әйтте. Һәм дә инде бу калканны яһуди егетендә калдырды. Бу исә соңыннан бу егет ислам динен кабул итте. Чөнки гаделлек дине икәнлеген күрде. Шул сәбәпле шаһитләр һәм аларның урыны ислам динендә зур дәрәҗәдә тора. Әгәр инде җавап бирүче, менә җавап бирүчегә әйттеләр: "Бу минем калканым, бу минем китабым, бу минем каләмем" дигәннән соң, бу кеше үзенең дәлилен китерә алмады икән, җавап бирүче үз тарафыннан нәрсә дип әйтә ала? Җавап бирүче үз тарафыннан ант итүе җитә, ди: "Вал ямин галәл муддагъи, валлаһи бу минеке, билләһи бу минеке, таллаһи бу минеке" дип әйтте икән, ул аңа җитә. Аңа үзенеке икәнлеген исбатлау кирәк түгел. Чөнки аның ант итүе, ягъни Аллаһ белән ант итүе җавап биргәндә шул җитәдер, диде. Менә казый, менә монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм казылыкка карата шушындый түбәндәге хәдисен әйтте: "Әл-кудәтү сәләсе", өч төрле казый бар, диде. Беренчесе, кем хаклыкны белде
һәм шул хаклық белән хөкем кылды һәм ул дәннәттәдер диде. Беренче казый ул кем хаклыкны белде һәм шул хаклык белән хөкем чыгарды һәм аның урыны дәннәттә диде. Икенчесе казый ул да булса хаклыкны белде һәм соңыннан хаклыкны яшерде, ялган белән хөкем кылды. Аның урыны уттадыр диде. Һәм өченче казый ул да булса кем хакыйкатны белмәде һәм шушы наданлыгы белән хөкем итте. Ул да уттадыр диде. Әгәр дә шуның өчен әгәр казый кеше ул иң беренче Аллаһ Тәгаләнең хөкемен урнаштырушы булып тора. Шул сәбәпле казый булу ул дәрәҗә. Һәм аның әҗре ахирәттә һәм дөньяда булыр. Әгәр дә инде ялган хөкем чыгарасың икән, наданлык белән хөкем чыгарасың икән, аның урыны әлбәттә куркыныч, чөнки без кешеләрнең тормышы белән, кешеләрнең язмышы белән хөкем кылабыз. Ә инде хөкем бары тик гаделлек белән Аллаһ Тәгаләгә генә кайтып калса, әлбәттә без үстебездән зур җаваплылыкны төшерәбез. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да хакыйкаттан аерылмыйча дөрес итеп яшәргә насыйп итсен. Әлбәттә кешенең ирге зур. Ирек бирелсә, ул икенче бер кешенең малына дәгъва кылыр иде. Икенче бер кешенең намусына, аның канына дәгъва кылыр иде. Ләкин шәригать шушы гаделлекне урнаштырды. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларны һәм гадел булучыларны сөя. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.